Сәгъдиев Фәрид Гаяз улы хөрмәтенә бүген безнең тапшыруга котлау сәламнәре килгән. Сәбәбе буларак бүген 19 апрель көнне матур 60 яшьлек юбилеен каршылау икән. Күркәм тантана белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Мәрьям, кызлары Фәридә һәм Мәдинә, кияве Илнур, оныгы Айсылу котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген безнең яраткан әтиебез, иң кадерле бабабыз һәм газиз тормыш иптәшем матур туган көнен каршылый. Сәгъдиевлар гаиләсе, әнисе Сания, әтисе Гаязның бик көтеп алынган баласы булып 60 ел элек сөеклебез якты дөньяга аваз сала. Кызганычка каршы бик иртә әтисен югалту сәбәпле Фәридкә һәм бер туган кардәшләренә дә олыгаеп, хуҗалыкта ярдәм итә башларга туры килә. Ни кадәр генә авыр балачак булса да, ул үзенең шук һәм шаян малайлыгын ташламый. Әнкәсенең күпчелек хезмәттәшләре дә аның бу ягын күреп, үз сыйныфларына алырга куркып куялар. Әмма куркып кына алынган укытучы таң кала. Беренче сыйныфтан алып ул тырыш укучыга әйләнә. Мәктәп елларында күп дуслар үзенә таба. Күпләре белән хәзерге вакытта да җылы мөнәсәбәт саклап аралаша. Мәктәпне тәмамлап, әле үзе дә чыныгып бетмәгән егет Ульяновск шәһәренә китеп, эш табып, гаиләгә ярдәм итәргә карар кабул итә. Бары 16 яшендә автомеханика заводына урнаша. Аның җиң сызганып эшкә алуын күргәч, токар ярдәмчесе итеп билгелиләр. Әмма шул вакыт армиягә чакырыла. Хәрби хезмәте Тын океанда зур корабта уза. Анда да ул үзен бары яхшы яктан гына күрсәтә. Корабта башланган янгынны геройларча сүндергәне өчен почет грамотасы белән бүләкләнә. Тулы ир-ат буларак 3 ел хәрби хезмәттән соң туган якларына кайта һәм 3 тума апасы Наилә аркылы үзенең гомерлек ярын мине, Мәрьямны очрата. Әткәебез әниебезнең матурлыгын, уңганлыгын тоеп, ятка бирер хәл юк дигәндәй тиз арада өйләнергә дә уйлана. 4 айдан соң инде матур туйларын уйныйлар. 9 айдан соң беренче көтеп алынган кызлары Фәридә туганмын. Әткәй шулай да тик тормый. Киллияттә белем алып 6 елдан соң Аястар заводына әнкәй белән урнашалар. Беренче фатирларын да шуннан алалар. Илебез өчен авыр елларда әткәй үзен төрле һөнәрдә сынап карый. Бизнесмен да булып ала. Әмма дуслары чакыруы буенча киллияткә мастер буларак урнашып, токар һөнәрен укыта башлый. Анда да сынатмый. Яраткан укытучы да, хөрмәтле хезмәттәш тә була. Төрле дәрәҗәдәге бәйгеләрдә катнашып, беренче урыннар яулый. Әмма иң әйбәт укытучы ул үзеннән соң тагы да әйбәтрәк укучылар калдырганы диләр. Шуңа әткәйнең күпчелек студентлары бар бәйгеләрдә катнашып, призлы урыннар яуладылар. Гаиләдә дә үзгәрешләр күп булды. 2001 елда кызлары Мәдинә туа. Шул ук елны алар дачага дип җир сатып алалар. Әмма авыл балаларының бу җирләре бик тиз ара җылы өйле ояга әйләнә. Үзләренең мәхәббәт һәм тырышлыклары белән алар өй салалар. 2009 елда әткәй инде кайната статусында йөртә башлады. 2021 елда без аны бәхетле итеп Айсылу оныгында бүләк иттек. Күркәм яз айында тугангамы аның күңелендә җылы җәй урнашкан. Ул 2 кыз әтисе буларак гомере буе балаларына карата таләпчән булса да, артык кырыс була алмады. Тормыш иптәше дә анардан иң әйбәте. Чөнки ул мине үч эчендә генә йөртте дисәм дә дөрес булыр. Бүген гүзәл бәйрәмендә якын кешебезгә мул, тыныч тормышыбыз өчен олы рәхмәтләр җиткерәсе килә. Ир-аттан бар гаиләнең нинди килеш яшәве тора. Ялгышалар, хатын-кыз гаилә учагын саклаучы дип. Хатын-кыз ул гаилә учагын нык, таянычлы һәм ышанычлы җилкәләр артында гына саклый ала. Чөнки бер үзе аның көче җитми. Безнең газизыбыз да гомере буе шушы җилкә булды. Бала чагыбызга күп дусларыбыз көндәште. Гомумән, безнең әти дип әйтергә горурланып ашыга идек. Инде хәзер, оныгы янына кайткач, шулай ук бабасына шатлана. Җылы кычак барында сыйдыра. Һәммәсе белән дә уртак тел таба. Кадерлебез, котлы булсын матур туган көнең. Алда да бәхеткә төренеп, саулыкта, исәнлектә яшәүләр насыйп кылсын сиңа. Әниебез белән мәхәббәткә күмелгән тигез гомерләр бирсен. Без сине бик яратабыз. Апрель айы салкын ай. Әллә ялгыш тугансың, әллә инде кояш сыман җылытырга булгансың.
гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Кытлап теләкләр җыйдык бит махсус сиңа диеп без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус-туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та күңел синең яныңда. Раббым язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагында. Әни белән икәүләшеп яшәгез тигез генә, кайгы-хәсрәтләрне күрми, бәхетне бүлеп кенә. Кытлы булсын туган көнең, кабул ит теләкләрне. Хәлдән килсә салыр идек ушыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны, канатлан, шатлан әйдә. Елмайсыннар күзләрең матур булган бәйрәмдә. Кадерле Фәрид Гаязович, якыннарыгызның бар изге теләкләренә без дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Әллә нигә күңелкәем тулды, туган көнем килеп җиткән бит. Балачакта бик күңелле бәйрәм, еллар үткәч моңсу икән бик. Бераз моңсу гомер үткәнгә, бераз моңсу яшьлек киткәнгә, туган көннәр бер артлы килеп, тормыш дигән бизәк шиккәнгә. Бераз моңсу гомер үткәнгә, бераз моңсу яшьлек киткәнгә, туган көннәр бер артлы килеп, тормыш дигән бизәк шиккәнгә. Күпме котлау бүләкләрдә ява, туган көндә бәйрәм түрендә. Үткән елым гына моңсуланып, басып калды күңелем күгендә. Бераз моңсу гомер үткәнгә, бераз моңсу яшьлек киткәнгә, туган көннәр бер артлы килеп, тормыш дигән бизәк шиккәнгә. Бераз моңсу гомер үткәнгә, бераз моңсу яшьлек киткәнгә, туган көннәр бер артлы килеп, тормыш дигән бизәк шиккәнгә. Тик шулайда зур өметләр белән каршылыйм мин гомер бәйрәмен. Еллар узса узсын, өзелмәсен, тапланмасын гомер сәйләнен. Бераз моңсу гомер үткәнгә, бераз моңсу яшьлек киткәнгә, туган көннәр бер артлы килеп, тормыш дигән бизәк шиккәнгә. Бераз моңсу гомер үткәнгә, бераз моңсу яшьлек киткәнгә, туган көннәр бер артлы килеп, тормыш дигән бизәк шиккәнгә. Туган көннәр бер артлы килеп, тормыш дигән бизәк шиккәнгә. Бераз моңсу гомер үткәнгә, бераз моңсу гомер үткәнгә.